Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Яңа елга катгый кагыйдәләр белән. Аны закон буенча сатудан алырга кирәк. Инде 5-нче гыйнвардан Татарстанда снюс сатуны тыячаклар. Аннан быел күпме кеше зыян күргән. Руслан Хусаинов шул хакта. Тарихи бина саналмаучы борынгы бина. Бу бинаны җиңелмичә генә реконструкция ясап булмый. Мөхәммәдия мәдрәсәсенең укыту бинасын сүтәрләрме? Айзат Шаймарданов. Яңа елдан яңа түләүләр. 9235 сум, керем шул суммадан кимрәк, яңа туган балалар өчен тартма тапшырылачак. 1 январдан яңа туган һәм күп балалы гаиләләргә нинди ярдәм күрсәтеләчәк? Шифан Касымова бәян итәр. Кайда кайчан нәрсә? Яңа ел төнендә Татарстанда булачак бәйрәм тамашаларын Фәризә Мәҗитова барлады. Роспотребнадзор хезмәткәрләре Татарстан киоскларыннан 30 килограммга якын снюсны сатудан алган. Бер ай эчендә 500 сәүдә урынын тикшерәләр. Кызганыч, шушы арада гына 3 бала агуланырга да өлгергән. Исегезгә төшерәбез, узган атнада Татарстан дәүләт советы снюсны балик булмаганнарга сатуны тыю турында канун кабул итте. Ул 5 гыйнвардан гамәлгә керәчәк. Руслан Хусаинов яшерен камера белән киосклар эшчәнлеген төшереп кайтты. Тәмәк белән сәүдә итүче кибет киштәләрендә снюсларның нинди генә төрләре һәм тәмнәре юк, ләкин составы гына билгесез. Бүген без дә Казан кибетләрен тикшереп карага булдык. Очраклы рәвештә сайланган 3 кибетнең берсендә ачыктан-ачык замана афәтен курыкмыйча саталар. Яшерен камера белән кирип сөйләшәбез. Это крепкие, это средний. А кто чаще покупает? Мужчины. Әмма белгечләр иссез тәмәкенең зарары гадәтиеннән берничә тапкыр зуррак булуын әйтә. Аеруча яшьләр арасында популяр. Саргайган тешләр, авыз куышлыгының ялкынсынуы, уңеш, ашказан авыртулары снюс китергән зыянның бер өлеше генә. Күптән түгел снюстан зыян күргән Алтай балалар турында сөйләсәк, андыйлар Татарстанда да бар. 15 яшендә тулмаган 3 бала безнең республикада снюс нәтиҗәсендә агулана. Аның исе дә, изе дә юк, шуңа күп очракта ата-ана баласының бу гамәле турында белми. У меня закружилась голова, я пошел на площадку, сел, потом упал. Татарстанда снюс сатучыларны Роспотребнадзор белгечләре тикшерә, гадәттән мәктәптән ерак булмаган урыннарда сәүдә итәләр. Мы выявили около 2000 штук. Гомум авырлыгы 30 килограмм, составында никотин булган 2000 данәгә якын продукцияны ачыкладык. Аларда аның сыйфатын һәм куркынычсызлыгын раслаучы документлар да юк иде. Закон буенча сатудан алырга кирәк. Анда химия, никотин. Тәмәке дә кирәкми, бу да кирәкми. Бу бит инде отрава, кешене үтерә торган. Республикада снюска каршы көрәш башлауны Рөстәм Миннеханов таләп итте. Хәзер әлеге афәтнең 40 төрі барлыгы билгеле. Татарстанда сатуны тыю турындагы канун 5 гыйнвардан гамәлгә керәчәк. Уже есть случаи отравления, и мы должны пройти весь путь, судебную практику наработать. Ну и все, что необходимо для того, чтобы месту этому злу не было. Яңа ел каникуллары вакытында снюсларга айрым зур контроль булачак. Казан һәм Татарстанга килгән кунаклардан уяу булуны сорыйлар. Әйтик, снюс сату очракларына юлыгалар икән кичекмәстән Роспотребнадзор хезмәткәрләренә хәбәр итәргә кирәк. Руслан Хусаинов, Кадир Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Казанда Мөхәммәдия мәдрәсәсенең бер бинасын сүтеп, яңасын салачаклар. Бу хакта аның җитәкчелеге белдерде. 2020 елда дини уку йортын реконструкция көтә. Комплексның майданы 2,5 тапкырга артачак, төп бинага кагылырга җыенмыйлар, әмма эчтәге бер гасырлык объект алыныр дип көтелә. Ни өчен? Бу хакта Айзат Шаймарданов материалы. Барда ап-ачык итеп аңлашылсын өчен Мөхәммәдия мәдрәсәсенең 2 төп бинасы бар. Менә бу урам якка карап торучы 3 катлы бина ул тулай торак буларак хезмәт итә. Чыннан да тарихи бина санала һәм аңа тияргә, кагылырга да ярамый. Ә менә бу эчтәге 2 катлы бина ул ничек кенә тарихи бина кебек тоелмасын. Тарихи архитектур һәйкәлләр объекты исемлегенә кертелмәгән һәм кануни яктан аны Теләсә кайсы вакытта җимерергә мөмкин. Нәкъ шушы бина турында сүз бара да инде. 20-нче йөз башында мәдрәсәгә өстәмә бина буларак салына ул, ләкин документлары сакланмаган. 3 җирдән тимер ныгытмалар белән бергәтелгән бу бина таркалмас өчен. Бинага яңкырма да төзелгән, мәдрәсә җитәкчелеге аның начар сакланганын сөйли. Шәкертләр инде сыйныфта 30-40 кеше утырганда, әлбәттә һава кытлыгы, ягъни вентиляциялар ул безнең мәшәкатьләр турында. Мөхәммәдия мәдрәсәсен
2020 елда төзекләндерергә җыеналар. 2 катлы бинаны җимереп, комплексның майданын 1300-дән 3000 квадрат метрга җиткерәчәкләр. Күп шәкертләр өчен бу кадерле объект. Аның юкка чыгуына каршы төшеп, президентка бинаны саклап калуны сорап петиция башлады. Инде 500 кеше кул куйган. Ләкин Мәдәният мирасы объектларын саклау комитеты корылманың архитектура һәйкәл буларак әһәмияте юк дип саный. Строение не 1883 года, как заявляется. Бу бина 1883 елга карамый, ул соңыннан Совет чорында салына. Диния нәзарәте бу урында мансард белән 3 катлы тулайтырак эшләргә тели. Шәкертләргә уңайлырак булачак. Бу бинаны җимермичә генә реконструкция ясап булмый. Ни өчен сәбәп? Чөнки бу бина ул хәзерге көнгә яраклы, ләкин киләчәккә яраксыз. Фундаментлары, нигезләре ныгытырга кирәк яңадан. Хәзер безнең Тукай урамы буенча трамвай йөри башлаячак. 5-нче трамвайны кольцевой вибрация, ягъни селкенү хасил була һәм инде бу җимерелү куркынычын тагын да арттыра. Бүген мәдрәсәдә 1300 шәкерт белем ала. Яңа бина төзеп куярга бик әйбәт булыр иде. Ишеттек, Аллаһ Тәгаләнең хәерлесе булыр. Бина ничек кенә безгә кадерле, рух буенча кадерле булмасын. Барыбер заманча укыту шартлары, заманча укыту шартлары кирәк. Мөхәммәдия мәдрәсәсе 1882 елда оеша һәм большевиклар килгәч ябыла. 36 ел дәвамында татар зыялыларын тәрбияли. Мәҗит Гафури, Галиәскәр Камал, Кәрим Тинчурин, Фатих Амирханнар белем ала. 1995 елда бина кире мөселманнарга кайтарыла. Шул вакыт эчендә 4000 шәкерт белем алган. Аларның яртысы бүген исламга хезмәт итә. Айза Шаймарданов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Яңа елда туган сабыйларга бүләкләр 1 гыйнвардан аз керемле гаиләләргә махсус тартмалар әзерләнгән. Шулай ук 1 балага Путин түләүләре дә арта. Булар барысы да демография илкүләм проекты буенча тормышка ашырыла. Бүген булар хакында Татарстан хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры сөйләде. Аларны кемнәр алачак? Тулырак Чулпан Касымова. Насыйбуллиннар 3-нче балаларын көтә. Алия гыйнвар аенда бәйби табарга тиеш. Шул уңайдан Илмира Зарипова аларны Яңа ел бәйрәме белән котларга килде. Сәбәбе дә бар. 1 гыйнварда бала тапкан аналарга махсус бүләкләр әзерләнгән. Яңа туган балалар өчен кая ул балалар әскеремле гаиләдә туа, әйтик прожиточный минимумнан бер кешегә аларның керемнәре әзрәк. Бүгенге көндә ул 9235 сум. Һәм инде әйтик менә бер кешегә шул гаиләдә керем шул суммадан кимрәк бала туа икән, аңар менә шундый тартма, яңа туган балалар өчен тартма тапшырылачак. Монда бала кыендыру җиһазлары, подгузник, юрган, пеленкалар, комбинезон, йоклау өчен бишек һәм итек керә. Бу таләпләргә туры килгән чиракта керемнәре күрсәтелгән белешмә кәгазе белән бәби дөньяга килгән бала табу йортына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бүләкләрне 6 айга кадәр алып була. Бик кирәкле әйберләр бар, шампуньнар, балалар җуына торган әйберләр, памперслар. 1 гыйнвардан Путин түләүләре дә арта. Ул инде 2 ел гамәлдә. Захаровларның кызларына 1 яшь. Бүген алар социаль яклау бүлегенә бу турыда тулырак белешергә килгән. Огромный плюс, что я сейчас буду получать. Без хәзер бу түләүне 3 яшькә кадәр алачакбыз. Яшь гаиләләргә бик зур ярдәм, чөнки кечкенә балага бик күп кирәк. Хәзер бу сумма яшь гаиләнең уртача кереме яшәү минимумыннан 1,5 тапкыр артмаган чиракта балаларына яшь ярым тулганчы түләнә иде. 1 январдан бу сумма яшь гаиләләрнең уртача кереме яшәү минимумыннан 2 тапкыр артмаган чиракта балага 3 яшь тулганчы түләнәчәк. Демография илкүләм проекты буенча бу түләүләргә федераль бюджеттан 4 миллиард сум булып биреләчәк. Гаилә кереме турында белешмәне республиканың матди ярдәм үзәге бүлекләрендә алырга мөмкин. Алар 2 гыйнвардан эшли башлый. Чулпан Касымова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан халкы үзенең ышанычлы җәмгыятьтә яшәвен аңлый һәм республикада полиция эшенең нәтиҗәләрен югары бәйли. Социологик сораштыру нәтиҗәсен Россиянең Эчке эшләр министрлыгы каршындагы иҗтимагый совет утырышында игълан иттеләр. Очрашу Мәскәүдә министр Владимир Колокольцев катнашында уза. Россиялеләрнең яртысыннан артыгы полициягә актив ярдәм итәргә әзер. Татарстанда вазгыять ниндирәк? Гөлнар Сайфетдинова белеште. Всегда мы находили понимание и включение в разрешение тех или иных проблем. Полиция каршындагы иҗтимагый советлар федераль дәрәҗәдә һәм төбәкләрдә эшли. Алар полиция бүлекләренең хезмәткәрләренең эшен күзәтә һәм бәяли норматив актлар булдырырга ярдәм итә. Значительное внимание уделялось и личному составу. Шәхси составка зур игътибар бирелде. Иҗтимагый совет әгъзалары лекциялар укыды, мастер-класслар уздырды. Булар барысы да ачык сөйләшү өчен мөһим. Полиция эшен халык уңай бәяли башлаган. Моны Россия буенча уздырган социологик сораштыру күрсәтә. Татарстанлылар үзләрен саклауны сизәбез дип белдерә. Халыкны җинаятьчелектән саклау дәрәҗәсе буенча 85
5 төбәк арасында безнең республика 7-нче урында, полицияның милекне саклау буенча Татарстан 9-нчы урында, транспортта хәрәкәтнең куркынычсыз булуында әйтәләр. Образ российского полицейского глазами нашего граждан. В первую очередь. Заманча полицияның образына килсәк, 70% халык аны пөхтә дип саный. Әдәпле, эшчән, ярдәмгә әзер гражданнарның күбесе полиция хакында шундый фикер йөртә. Мәскәүдәге очрашуны туры элемтә аша безнең иҗтимагый советта тыңлый. Быел республикада йөзләгән чара уздырыла, халык белән очрашу аерым кабул итүләр. Төп юнәлешләрнең берсе эчке эшләр органнарындагы хезмәткәрләрнең законнарны үтәүен контрольдә тоту булды. Мондый эш киләсе елда да дәвам итәчәк. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Нинди кием сайларга һәм кунакларны нәрсә белән сыйларга? Күсе инде аксессуарлар да ярата әле. Якынлашып килүче күсе елын каршылау турында. Алия Хайретдинова. Урам театрынан әкият, салют һәм Кыш бабай йорты. Безгә ошады биюләр, артистлар. Әлбәттә, үзәк чыршы ачылышы ничек узды? Филүзә Ахмедуллина. Яңа ел алдыннан урманда чыршыларны 2 мәртәбә азрак кисә башлаганнар. Татарстанның Урман хуҗалыгы министрлыгы белгечләре чыршы дип исемләнгән махсус операция үткәрде. Алысларны рөхсәтсез кисүне ачыклау буенча 10 көн дәвамында рейдта оештыралар. Шул вакыт аралыгында 8 кагыйдә бузу очрагы теркәлгән. Чыршы кисү нәтиҗәсендә китерелгән зыян күләме 9000 сум. Урманчылар фикеренчә, хәзер халык яңа ел бәйрәменә кибетләрдән ясалма чыршы сатып алуны кулайрак күрә. Ведется большая профилактическая работа. Яңа ел алдыннан чыршы кисү очраклары узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга диярлек кимегән. Былтыр 18 закон бузу очрагы теркәлгән иде. Быел 8. Бу халыкка аңлату эшләре алып бару нәтиҗәсе дип саный. Яңа ел бәйрәмнәрендә Казанның коммуналь хезмәтләре һәм башкаларына ут, су, җылылык белән тәэмин итүче ресурс оешмалары көчәйтелгән режимда эшләячәк. Шүп көн саен түгелергә тиеш, кар яуса, карны ишегалларыннан көнендә чыгару каралган. Бу турыда бүген Казан мэриясендәге киңәшмәдә хәбәр иттеләр. Ресурс оешмаларында 100 махсус техника, 250 кешедән торган 54 бригада көн саен кизү торачак. Прошу глав администрации районов. Район башлыкларына күп катлы йортлар подвалларына тиешле булмаган кешеләрнең кирип йөрмәвен контрольдә тотуын сорыйбыз. Яңа ел каникуллары имин усын өчен техника көйләнгән, тиешле хезмәтләрне вакытында күрсәтер өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Бәйрәм утлары, яңа ел чыршылары, мандариннар, Кыш бабай белән кар кызлары Татарстан шәһәр районнарында яңа ел майданчыклары гөрләп эшли торган чак. Яңа ел каникулларына да тамашалар исемлеге төзелгән. 2019-ның иң соңгы көне һәм яңа ел төненә бәйрәм чаралары афишасын Фәрүзә Мәҗитова туплады. 93 мең төсле диод белән бизәлгән 35 метр биеклектәге чыршы. Ул кич белән кабына һәм аеруча якты яна. Монда ук карлы авыл һәм төрле биеклектәге боз таулары. Бу Казан гаилә үзәге янындагы яңа елның төп мәйданчыгында 2020 елны шушында каршы алырга була. Бәйрәм программасы 31 декабрьдә кичке 10-да башланып, төнге сәгать 3-кә кадәр дәвам итәчәк. Ул кичтә монда традиция буенча иң яхшы Кыш бабай белән кар кызында сайлаячаклар. Актив ял яратучылар яңа ел каршыларга Ширик күл буена килә ала. Шугалак төне буе эшләячәк. Бүген әзерлек эшләре бара. Бызны яңарталар, экранны монтажлыйлар. Онлайн трансляция аша президентлар котлавын да тыңлап булачак. Өлкәннәр өчен музыкаль программа әзерләнә, ә балалар өчен театр студиясе тамаша күрсәтәчәк. 2019 елның соңгы көнендә Казан театрларында эшли. Әйтик, Качалов театры, Том Сойер маҗараларын, моннан ерак булмаган Яшь тамашачылар театры яңа ел әкиятен тәкъдим итә. Татарстанның башка шәһәр районнарында да яңа ел киченә зур бәйрәм программасы әзерләнгән. Чаллыда 7 урында чыршы бизәгәннәр. Төп чыршы Ирек мәйданында. Монда актив ял итүче мөмкинлекләр дә тудырылган. Моңарчы ташландык булган урыннарны төзекләндергәннәр. Вот на том месте, на котором мы стоим. Бу 2 ел элек кенә ташландык урын иде, бирегә шактый финанслар бүленде, күңел җылысы салынды. Нәтиҗәдә әлеге микрорайон кешеләре өчен ял урыны булдырылды. Әлмәтнең нефтчеләр сарае янындагы мәйданда яңа ел концерты төнге 11-дән иртәнге 4-кә кадәр дәвам итә. 12-дән соң туры эфирда тәбрикләү сүзләре һәм караоке җырлаячаклар. Безнең шәһәребез бик матур, без аны бик яратабыз. Түбән Кама халкы аеруча актив. Кама буенда алтын чыршы урнаштырганнар. Яңа ел тамашалары Лимаев скверы, гаилә Габдулла Тукай паркында да көтелә.
Алабуганың Чебурашка паркында төп чыршы бизәлгән. Монда җыр, бию буенча флешмоблар, мастер-класслар көтелә. Казанның һәм Татарстанның күп кенә шәһәр районнарында яңа ел каникулларында да парк-скверларда тамашаларга чакыралар. Төрле мастер-класслар Казанның һәр районындагы чыршы бизәлгән мәйданчыкларында узарга тиеш. Фируза Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Яңа ел төнендә Казанда җәмәгать транспорты төнге 2-гә кадәр йөрәячәк 80 автобус, 30дан артык трамвай, троллейбус маршрутка чыга. Бүген бу хакта Казан мэриясендәге эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә әйтелде. 1 гыйнварда автобуслар иртәнге сәгать 7-дә, метро 6-дан ук йөри башларга тиеш. Гыйнварның 6-сыннан 7-сенә Раштуа бәйрәмендә төнге 3-нче яртыда Үзәк стадионнан Казанның башка районнарына махсус автобусларда кузгалачак. Транспорт белән проблемалар килеп чыккан очракта кайнар линия телефонын шалтыратырга мөмкин. Аның номеры экран. Яңа елга артып керәбез. Яңа Гасыр каналының Instagram сәхифәсенә язылучылар саны бүген 100 меңнән артып китте. Безне атна саен миллионнан артык тапкыр карыйлар. Халыкка бигрәк тә телевидение алып баручылар тормышы, татар эстрадасы йолдызлары кызыклы. Сүз уңайыннан бездә яңалыкларны татар телендә дә биреп баралар. Әмінә реальное время интернет басмасында эшләүче хезмәттәшләребез язмаларын быел 10 миллион кеше укыган. Яндекс Метрика мәгълүматына караганда бу күрсәткеч былтыргыдан 1 миллион 120 меңгә артыграк. Моннан тыш иң еш искә алына торган масса күләм мәгълүмат чаралары исемлегендә алар беренче өчлектә. Яңа елга кадәр бер тәүлек калып бара. Кыш бабай юлда, бүләкләр инде әзер, суыткыч тулы тәмле ризык. Дуңгызга алмашка күсе елы килә. Ул зирәк акыл, хәйләкәрлек, ачык төсләре яратуы белән башкалардан кайрылып тора. Ел уңышлы килсен дисәгез, әзерләнү серләре Алия Хәйретдинова материалында. Кунакны нәрсә белән шаккаттырый микән? Бу сорау һәр хуҗабикәне борчый. Тәмле дә булсын, матур да, әле яңа ел символының да күңелен күрү шарт. Күсене ит ярата диләр, шуңа күрә мин дә яңа елга иттән берәр нинди тәмле әйбер пешерергә уйладым. Быел ит ризыклары өстәл күркә, кибет киштәләреннән дә күз ачып йомганчы тарала ул. Итне шавып торабыз, куеп торабыз, куерга да өлгермибез. Алып баралар бөтенләй берне, Аллага шөкер. Ит янына яшелчә бирергә була, әминә кәбестәдән баш тартсагыз яхшырак булыр, аны күсе өнәми ди. Баш әзерләргә. Соң салат инде. Тауык коптить итәргә. Яшелчәләр алдык, кыяр, помидор, бараны. Тәмләткечләрне дә жәлләмәгез, нәкъ менә алар итне йомшаграк һәм хуш исле итә ди ресторан хуҗасы Филсинә Хәлиуллина. Табыннарыбыз һәр вакытта да шулай түгәрәк, ризыкларыбыз мул булса иде. Чыршы турында да онытмагыз, аның хуш исе бар игә дә яңа ел рухы таратачак. Кемдер чыршы, кемдер нарат сайлый, әмма һәр кешене борчыган сорау вакытыннан тизрәк улыслары кыелмас микән? Кибетчеләр киңәше буенча ботакларын тотып карарга кирәк икән. Шул вакытта энәләре кыелмаса, димәк, агач әле яшь. Үзегез турында да онытмагыз, киемдә леопард, йылан төсендәге бизәкләр булырга тиеш түгел. Чөнки күсе йырткычлардан куркам. Өегездә песи бар икән, аны яңа ел төненә генә булса да аерым бүлмәгә ябып куегыз. Күсе ул матурлык ярата торган, күсе быел модада һәм ул кысыры, аксыл зәңгәр, күк төсендәге зәңгәр, ак төсләрнең барысында ярата. Һәм иң көтелгәне бүләк, күсе зәвыклы зәркән бизәнү эшләнмәләрен ышатачак. Барысы да киңәш кенә, иң мөһиме яңа елны яхшы кәеф белән каршылагыз. Шулай булса, кәбисә елының күсесе дә борчуга салмас. Алия Хәйретдинова, Рәмзил Гарипов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Безнең канал 31 декабрь кичен яраткан җырчылар белән бергә үткәрергә тәкъдим итә. Яңа ел кичен яздыру гадәте илдә 1962 елдан башлана. ТНВ каналында да бар ул матур традиция. Еллар узу белән әлеге тапшыру нинди үзгәрешләр кичергән соң, төрле елларда аның геройлары кем була һәм хәзер ул ничек хәзерләнә? Айгөл Бәдретдинова шул хакта. 18 ел элек яңа ел киче шундый булган, бу җырлар да, башкаручылар да, костюмнар да безнең өчен ретро, әмма сценарий охшаш. Гадәттә ул эстрада җырчылары инде иң танылган җырчылар. Элек заманнарда да шулай иде, ул бер шушында аерылгысыз бер өлеше булып бара, һәм ул ниндидер бер сценарий тукымасына үрелә инде.
сайын 2 көнгә ТНВ-ның әлеге зур студиясын эстрада йылдызлары, телевидение алып баручылары, артистлар әсирлеккә алалар дияргә була. Чөнки нәкъ менә биредә бөтен тапшыруларны туктатып, яңа ел кичен яздыралар да. Моның өчен махсус декорацияләр, ут урнаштыралар. Әлеге процесс гадәттә 24 сәгать вакытны ала. Дөрес төрле елларда төшерү урынында үзгәрә техник әсбаплар да. Элегрәк без бу студияда 5 камера белән төшәдек. Һәм хәзерге заманда ул җитми сүздә юк. Шуңа күрә без быел Мәскәүдән арендага цифровой ПТС чакыртып алдык. Төшереп булмаганы график чаралар белән монтаж вакытында бизәгәннәр, җитәкчеләрдән теләкләр яздырганнар. Җәмгыять үзгәрде. Телевидение шушы таләпләрдән чыгып эшли. Бизәлешләр ниләр нигездә бит инде буладыр ул натура дибез инде. Хәзер инде менә бу интерактив такталарны куллану, ел нәтиҗәләре ясап эшләнәдер җитәкчеләребез килеп. Булар китте, чөнки бәлки аның кирәге бардыр да юктыр да әйтеп булмый, бәлки аңа кайтырлар. Бер карасаң андый бер шулай кирәктер дип уйлыйм инде ягымнан инде. Телевидение белән бергә барлыкка килгән бу тапшыру ел сайын 31 декабрь көнне меңләгән йортның тәрәзен төсле утлар белән балкыта. Ул шуңа күрә зәңгәр утлар яктысында дип аталада. Быел да шундый магҗиза көтелә. Аны 31 декабрь кичке 10 тулырга 20 минутта күрсәтә башлыйлар. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Рәхәтләнеп кар атыштылар, волейбол уйнадылар, чана ашудылар. Актаныштан шулай кыш бабайлар һәм кар кызлары, кар бабайлар парады үтте. Парад җигеп, урамнардан кыш бабайлар уза. Алар арасында кем ярышларда җиңүче булып танылды соң, хәбәрчеләребез материалы. Кар бабайлар волейбол уйный, халык рәхәтләнеп кара төшә, ә урамда аз да түгел, күп тә түгел, -20. Яңа ел алды кәефе туңарга юл куймый. Ярыш дигәч ярыш булсын, уеннарның хөкемдарлары да бар. Ә бәйрәмнең төп геройлары кыш бабайлар. Алар төрле җирлекләрдән җыелган. Бик мотор, сук, ярышлы көндә шундый балдар кышкы замандай. Волейбол уеннары, чана ярышлары, чаңгы ярышлары. Мотор итеп җигелгән атлар, күңелле ярминкә, тәмле койма һәм кайнар чәйдән авыз итү. Һәр җирдә яңа ел мохите. Тамашачылар үзләрен әкияттә кунакта кебек хис итә. Sağlık selametlikler, birisine şiirlenmesinler, şiirlerine birleşmesinler. Яңадан яңа планнар белән менә шундый батыр итеп күңелле бәйрәм кичәсе. Актаныш елда үзенең кыш бабайлар парады белән шаккат тора. Америкада Санта-Клаустарның киң таралган. Италиядә Бабу Наталья. Франциядә Пер Ноэль парады популяр. Яңа ел геройларының исемнәре төрле җирдә төрлечә булса да, аларның миссияләре бер. Кешеләргә яхшы кәеф бүләк итәләр. Актаныш телевидениесе белән Гөлназ Гыниятова, Яңа гасыр каналы. Балаларга мастер-класслар, зурларга исә әкият, әлмәттә үзәк чыршы утларын кабызды. Гадәттәгечә ул Нефтче мәдәният сарае каршында урын ала. Быел ачык һавада Урам театры актерлары таналган әкиятне дә сәхнәләштерде. Давай еще блески добавим. Менә шулай гади савыт су ярдәмендә әкияти шарга әйләнә. Ульяна Садилова мондый кул эшләнмәсен беренче тапкыр ясый. Я никогда не делала такую баночку, она вообще волшебная получилась. Тебе понравилось? Да. Яңа елга бүләкләрне Кыш бабай йортында ясыйлар. Чират су буе. Очень много. Очень. Бик күп. Хәтта утырып торырга да урын юк. Кыш бабай һәм кызы бүләкләр китергән. Кыш бабай кочагында фотога төшәр, ичендә чират. Бик ошый, бик күңелле ясаганнар, җылы. Үзәк чыршы ачылышына меңләгән кеше килгән. Мондый тантананы әлмәтләр калдырмый. Каток есть, горки есть, елка загорела, все супер. Бик тә мотор. Шундый организаторларга молодцы, аларга рәхмәт әйтәс килә. И вообще быелгы әлмәт танырып түгел. Солдатик Щелкунчик. Быелгы тантананың тагын бер үзенчәлеге Урам театры артистларыннан танылган Щелкунчик әкияте. Эта история действительно знаменитая. Бу дөрестән дә билгеле тарих. Фотога төшү урыннары, салют, бию һәм җырлар, бәйрәм башланды. Әлмәттән Фируза Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. 2020 яңа ел сезгә бары тик яңа уңышлар гына китерсен.
Дедушка Мороз, подари мне друга. Как же я хочу, чтобы мы встретили этот Новый год всей семьей. Группа компаний «Таиф» поздравляет вас с Новым годом! Компания «Татнефть» поздравляет вас с Новым годом. Пусть он будет успешным и плодотворным, щедрым на добрые дела, принесет в каждый дом радость и процветание. Начните эту зиму с «Лада». 3 дилерских центра «Лада Канавто» усиливают новогодние предложения и делают финальную распродажу года автомобилей «Лада». Звоните и узнавайте максимальную выгоду. Телефон 230 30 30. Мария Киселева представляет новое шоу на воде «Русалочка. Параллельные миры». «Лада Веста» с автоматической трансмиссией за 440 рублей в день. Алан Клиник. Лечение геморроя и трещин без операции. В Казанском цирке с 20 декабря и только до 8 января новая цирковая программа. Новый год и цирк зверей. Татар эстрадасы йылдызлары катнашында беренче татар кинокомедиясы «Әпипә» 5 гыйнвар, филармония. Яңа елда иске җырлар катнашалар. Рөстәм Асаев, Чулпан Юсупова, Марсель Вагизов, Илюся Хужина, Илшат Валиев, Айгөл Гардисламова, Артур Исламов, Эльза Исламова, Филюс Кахиров. 4 гыйнвар, филармония. Исәнсез, бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырам. Сезне Ганәшнең мәгълүматыннан башлап җибәрәбез. Яңа елга яңа аш бүлмәсе белән. Хыялыгыздагы аш бүлмәсен Данил Амастердан яңа елга 20% ташлама белән сатып алырга ашыгыз. Казан Восставление урамы 23 йорт адресы буенча рәхим итегез. Телефон 267 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыштан Бугылма Баулы Азнакайда кар явачак 5 градус салкын. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама Яршалы Алабугада урыны белән кар, температура 4 градус салкын. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида кар көтелә 5 градус. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта сүрән көн, кар 2 градус салкын. Көньяк көнбатыштан Болгар буе Чүпрәледә явым төшемнәр, температура 1 градус. Чистая Нурлат Мамады Ширмешан халкына синоптиклар болытлы көн, кар вәгъдә итә. 4 градуска кадәр салкын була. Татарстан Дония нәзарәтенең хәләл стандарт комитеты таләпләренә туры китереп эшләүче Дуслык һәм сәламәт ит эшкәртү предприятиеләре затлы ит ризыкларын, казылыклар, хәләл ярым фабрикатлар тәкъдим итә. Эко белән премиум линейкаларында күрергә мөмкин. Буыннар түзә алмаслык авыртса һәм элеккеге кебек эшләүдән баш тартса, аны протезга алыштырырга кала. Доктор Ост башка заманча карарлар тәкъдим итә. Инновацион технологияләр пациентларга төрле катлаулыктагы буыннар проблемасын чишәргә ярдәм итүгә сәләтле. Авыртуны киметү генә түгел, буынны операциясыз һәм протезсыз саклап калу. Хәзер үк доктор Остка ярты бәядән генә кабул итүгә язылыгыз. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Башкалабыз Казанда кар явачак. Көндез 0-2 градус салкын. Төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил.
Атмосфера басымы төркемеш баганасының 736 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 91%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулай иде, исән-имин булыгыз.